Хыялың синең. Сағынғанда, күзләреңдә сағыш булырмын. Мин хыялың синең, җаның тынгач, уйгатучы тавыш булырмын. Җиддиятлар белән тулса дөньяң, мин һәрвакыт таныш булырмын. Мин хыялың синең. Мин булганда, бөтен галәм сөяр учларыңа. Мин хыялың синең, ләкин сыймам, беркайчан да сыймам кочагыңа. Сөенербез бергә, төренерсең минем белән сагыш учагына. Мин хыялың синең, каның булып, йөрәгеңдә мәңге тибәрмен. Мин хыялың синең, ялгышсаң да, гел изгелек кенә теләрмен. Син терелсәң, мин дә терелермен. Син үлгәндә, мин дә үләрмен. Мин хыялың синең. Дөресен әйтергә кирәк, юрфакта укыган чагында ук, нәкъ менә мине юридик факультет шигъриятка алып кереп китте дип әйтер идем. Чөнки нәкъ шушы студент чорында мин профессиональ дәрәҗәдә дип әйтергә була инде. Иң кимендә үзем шулай ниятләгән килеш иҗат итә башладым. Шушы чорда үстем дип тә, шагыйрь буларак формалаштым дип әйтәсем килә. Шуңа күрә башка кешеләрне татар филологиясе яки журналистика факультеты тәрбияләсә, шагыйрь буларак мине юридик факультет тәрбияләде. Шуңа күрә бу бик табигый һәм ул инде минем гомумән хыялым шушы юрист белемендә кулланып, үзем шагыйрь булудан туктау түгел иде. Ләкин менә Алланың рәхмәте белән шушылай килеп чыкты. Хәзерге вакытта Татарстан китап нәшриятында хезмәт куям, редактор буларак, һәм үзем эшемнән бик канәгатьмен, һәм әлбәттә шигъриятта гөрләп бара, Аллага шөкер. Әлбәттә, ул уйларым материалләшә дип әйтмәс идем, әлбәттә, мен әйтер идем, дугаларның кабул булуы дип, бәлки әти-әниләр дә әйтәләр, берәр сүз әйтсәң кирәкмәгәнне фәрештәләргә эш ясама дип әйтәләр име. Шуңа күрә ул чынлап та ул әйбер бар инде. Уйларның, сүзләрнең материалләшүе дип әйтик, һәм бигрәк тә гамәлләрнең. Мин дә шагыйрь булырмын дип башыма да китермидер идем. Ләкин шигырьдә язадыр идем, рәхәтләнеп язадыр идем, яны ул бер хобби буларак булыр дип уйлаган идем, яны. Ул хәзер дә аны әйтеп булмый, ул хоббим, ул профессионализм, аны дөресен әйткәндә аерып та әйтеп булмый. Чөнки бүгенге көндә татар шигърияте белән барыбер акча эшләгән кешеләр бик сирәк. Шуңа күрә ул профессиональ иҗат була аламы икән, юкмы икән уйларга кирәк. Менә нәкъ менә редактор булып эшләү ансы әлбәттә ул профессия инде. Өстән төшсен иде ул. Һәрвакыт төшеп торсын, ләкин һәрвакыт төшеп тормый ул. Шуңа күрә дә өстән төшкән шигырьләр аеруча кадерле. Аларны үзең дә танымыйсың, ул синең генә хисең түгел, ничектер күкләрдә йөргән бер дулкынны тотып алып иҗат иткән кебек. Инде шул профессионализмны тотып тору өчен үзеңә заказ биреп тә иҗат итәсең, һәм кайчагында шулай заказ биреп иҗат иткәндә өстән үзе дә төшә башлый инде, Алланың рәхмәте белән. Шуңа күрә монда нидер алтын урталык турында әйтер идем. Үзең дә көч куярга кирәк, һәм шул вакытта өстән төшкәндә бер өлеш көтәргә кирәк. Шушы икесенең уртасында булырга кирәк, чөнки әгәр дә үзең генә көч куеп язасың икән, ул аның ихласлыгы, аның шигърияте югала дип әйтергә була. Нәкъ менә шигърият өлеше, нәкъ менә романтик өлеше. Әгәр дә өстән төшкәннән көтеп ятсаң, син бөтенләй шагыйрь булудан туктарга мөмкинсең, һәм киләчәктә иҗат итмәскә мөмкин. Шуңа күрә менә шушының алтын урталыгын табып иҗат итәргә кирәк дип саныйм. Ул инде шигырьдән ваз кичү минем өчен ул иманыңны сату беләндер инде. Шуның өчен әлбәттә кәеф төшкән чаклар бар, әсәр шигырь язып булмый әле дип уйлаган чаклар бар. Борчылган чаклар бар, килеп чыкмады икән менә монда шигырьләр. Кайчагында уйлыйсың, менә мин меңләгән шигырь яздым шикелле, ләкин бер укырдык шигырь юк кебек, менә шундый тәэсирләр була. Әлбәттә булар вакытлыча хисләр генә, вакытлыча тәэсирләр генә. Шигърияттә ваз кичү ул Алла сакласын, алай булмасын инде. Алай булганы юк әле бүгенгә кадәр. Ул бөтен шигыреңдә үзең генә сайлап калдырсаң тарихта, ул бик гениаль булыр иде. Ләкин менә үзең артык игътибар бирмәгән шигырьне халык ярата, үзең игътибар биргән кешенең шигырьне кайчагында яратмыйлар. Булай бер генә шигырь белән калса, нәрсә әйтим? Мен күз алдына китерә алмыйм. Алла сакласын дип әйтәм. Мөгаен моны тарих күрсәтер. Моны мин үлгәннән соң бер 100 елдан соң мөгаен әйтерләр, менә шушы шигырь аркасында калды дип. Мәсәлән, шул Хәсән Туфанны без әйтәбез. Кайсы кызның кулы җылы дигән шигырь белән калды дип. Иң көчле шигырь инде ул. Анда Хаит Такташ әйтәбез, мәхәббәт тәбәсе белән калды дип. Тукайны әйтәбез, туган тел белән бөтен кеше дә белә торган. Муса Җәлилне әйтәбез, кишер илем белән калды дип әйме. Мөгаен андый шигырьләр булыр инде ул. Ләкин бөтен шигырьләрдә калырга насыйп булсын инде. Бер генә шигырь белән түгел. 60-70 елларда яшәмәс идем. Чын күңелдән әйтәм мин моны ихластан. Әлбәттә, ул вакыттагы ул шигырьнең матурлыгы, ул шигырьнең гадилеге дип әйтим, бер яктан кызыктыра ул. Ләкин ул шигырьдәге вазгыять миңа бик ошап бетми. Сүздә бер кадәр гаделлек булган инде кеше арасында.
Lekin benim işim mesela ulus şehirde yaşasam ya bütünlüğe şagir bolmagan bolar edim. Ya etkenim de var kişiге de. Çünkü ul vaqtda bik popüler bolgan indidir isertkeç işimler kullanu. Hem şunun bilen hatta yazıcılarının şagirlerinin yamanatları da bir köp çıkan şunun arkasında. Şuna göre men ul şehirde yaşasam da mıgayın şagir bolmagan bolar edim. Yaşasım kilim men ul şehirde. Men din rıksa etilgen şehirde yaşasım kile. Benim için bu bir prinsipiyel bir. İşat etkende baribir ana özünün vaqti bula. İş qilsang istingga meni o'tirsa da şiir yazasың endi. Ko'ngilga kelsa albatta uni yozmishga qoldirib bo'lmaydi. Ularga yaramay menimcha mana bu qizlarim orqasidan da şiir yazaq olmishga qoldim deb. Ular bo'lmasalar da mıgayın meni yozolmagan bo'lar edi mesela. Allah saqlasin, u ko'z olduna keltirga qo'rqinish. Şuna ko'ra ular bizning dunyomizning sheshaklari deb aytganda, ular bizning turmushimizning yemi. Şuna ko'ra ular bulganda ijod etib baribir jеңелерәк. Ne kadar vaqting az bulsa da şiir yazarga bitkende ul 10 saat vaqt kerakmi? Romanda tugul ul, hikayada tugul hatta. Şuna ko'ra 15 minut vaqt җитә, 15 minutni инде табырга була һәр вакыт. Тәэсир иткән язучы миңа бер юлы дустым Рушан Джек Керуак дигән кешенең китабын бирде. Сездә юк, ул нидер без өйрәнгәнчә классик edebiyat түгел, нидер журналистика язмасында ашаган. Мен карадым да, карамайтам, булай язып булай икән. Бу бит инде юл язма язган иде ул шундый кызык итеп. Үзе әдәби әсәр дип бара инде. Булай миндә яза алмый икән дип, шуңа ияреп беренче мәртәбә яхшы мәгънәсендә хикая яздым. Менә ул минем өчен чынлап та этәргеч булды. Һәм этәргеч булган шагыйрь язучы әлбәттә безнең татар әдәбиятында бик күп. Мин үлә бетә студент чакта Иркаил абыйны укыйдым. Үлә бетә Газинур абыйны укыйдым, Галимҗан абыйны мәгълүматларын укыйдым. Тагын müderris әгъләмне укыйдык. Менә аның матур шигыре юк шикелле. Мәктәптә укыган вакытта Рият Харислар, Рауль Фәзулларны укыйдым. Менә шуңа күрә алар мөгаен тәэсир иткәннәрдер иҗатымда да. Һәм әлбәттә инде авылдашыбыз Әхмәт әби Рәшитовның булуы, аның безнең күршедә туган үскән булуы, бер йорт аркылы күршедә дип әйтгәндә, ул әйберә бик нык тәэсир итте. Чөнки шагыйрь кеше ул безнең авыл өчен бигрәк тә бик гениаль кеше иде ул. Ул бик хөрмәтле кеше. Төрле авыллар була, гадәттә бай кешеләрне генә таныйлар. Әнә менә безнең авылда иң хөрмәтле кешеләрнең берсе ул Әхмәт әби Рәшитов иде. Чөнки ул кайткан саен зур кичәләр үткәрәләр, аның җырларын җырлыйлар, безнең авылныкы дип горурланып, үзләре язган шикелле һәрбер авыл кешесе. Шуңа күрә менә ул нәрсә ул йогынты булды сүздә. Әхмәт әбинең йогынтысы бик көчле булды. Хәтта ул үзе дә беренче китабыма кириш сүз язды бит инде. Шуңа күрә иҗатыма тәэсир иткән кешеләр бик күп, һәм аларга мин барысына да, һәммәсенә дә бик рәхмәт. Гармон уйнау инде ул безнең өйдәгеләр өчен бик табигый бер иде. Чөнки минем дәвәтием дә гармон уйнаган, әтием дә гармон уйный иде. Хәзер дә уйный, Аллага шөкер. Шуннан инде алар да уйнагач, миңа да уйнарга туры килде. Шуңа күрә ул бик табигый. Инде нәкъ менә гармон уйный башлау, ул әлбәттә әтиемнең абыйсы диалогы белән бәйле. Ул әгәр дә гармон уйнарга өйрәнсәгез, мин сезгә магнитофон алып бирәм дип, башка әйберләр белән кызыктырып, менә шулай өйрәтеп җибәрде. Әлбәттә ул бүләкләр турында без оныттык та инде, ләкин гармон уйнау өйрәнү үзебез өчен булды. Һәм бик файдалы булды дип әйтер идем. Рифат, безнең әдәби портрет проектының традицион сорауы бар. Ул да булса шулай яңгырый. Татар әдәбиятының киләчәген ничек фаразлыйсың? Татар әдәбиятының киләчәге иң мөһиме башта булыр дип уйлыйм. Аннан соң киләчәге үзебездән тора. Әлбәттә үзебезнең тырышлыгыбыздан, һәрбер татар теле укытучысының, һәрбер татар әдәбият укытучысының тырышлыгыннан тора. Һәм әлбәттә үзебезнең балаларны ничек тәрбияләүебездән тора. Киләчәге матур булыр Алла теләсә, безнең шушы көнгә кадәр халкыбыз яшәгән, инде менә 60-70 елларда да уйлаганнардыр. Моннан соң инде татар шагыйрьләре булмас дип, без Аллага шөкер менә 2000 еллардан узгач та 2010 елларда да иҗат итәргә килдек. Хәзер дә килүчеләр бар. Һәм киләчәктә дә шулай булыр Алла теләсә. Чөнки безнең халкыбыз шигърият ярата, безнең халкыбыз укырга ярата, безнең халкыбыз китап ярата.